Булды, әзер. Сәлам достар, сәлам шаяннар. Мин сезне үземнең лабораториямда күрүемә бик шат. Монда көннән көн яңа ачышлар, яңа тәҗрибәләр үткәрелә. Әгәр дә синең дә гаҗәеп тәҗрибәләр ясарга өйрәнәсең килсә, минем белән кал. Без башлыйбыз. Шаяннар, хәзер мин сезгә бер фокус күрсәтәм. Күрәсезме? Шәм яна. Хәзер мин аны сүндерәм. Тик мин аңа өрмәячәкмен. Игътибар белән карагыз. Гаҗәп! Чынлыкта исә моның бер тылсымы да юк. Хәзер барысын да аңлатам. Безгә моның өчен бары тик 2 генә әйбер кирәк булачак. Ул сода һәм сиркә. Савытка сода салабыз. Һәм сиркә кушабыз. Сода белән сиркә реакциягә килеп, углекислоталы газ чыгара. Бу газ уттан көчлерәк һәм ул аны сүндерә ала. Менә шулай. Дәвам итәбез. Икенче тәҗрибәне башлаганчы минем сезгә бер сорау бирәсем килә. Шишәдә су. Әгәр дә без шишә өстенә менә шушы салфетканы куйсак һәм шишәне әйләндерсәк, су өстәлгә агырмы? Ничек уйлыйсыз? Әйдәгез, тикшерик. Игътибар. Капка шурынына салфетка, әйдәгез, әйләндереп карыйк. Шәп! Менә сиңа могҗиза! Юк, бу да могҗиза түгел. Бу бары тик физик тәҗрибә генә. Менә шундый кызыклы тәҗрибәләр безнең лабораториядә. Дуслар, сезгә ошадымы? Әгәр дә сезгә безнең тәҗрибәләр ошаган булса, мин аларны тагын уйлап килермен. Бүгенгә